Gınyet abiyeniz Meşit manarasını kesip taşlay. İkinci gününde kılıp bola. Biyibiz, jırlıybiz. Şuna göre bağlar. Gınyet abiyeniz Meşit manarasını kesken vakitte ona kış verip biz Leninçiler, biz komünizmga, kileşekke umtalabız deyip kış verip turabız, yeme? Vağız, Medut Ali bu suretne? Min bu soqallı qartını bilmeyim. Толық мие ішкәннәмәстәкәй. Мені соқалы қорып болсын ол. Ленин бұл Ленин. Біз сенен аяғынан қорықмаймыз. Мақтан шық болла. Теріміз қалы. Қарал. Кешір, құдайым. Біздің филология һәм Мәдәниятара бағланышлар институтында 20 елдан артық Мизгил яшьләр театры эшләп килә. Һәм бу спектакль бездә юбилейный дип әйтгәндә, юбилей датага багышланган. Үзебездә укучы студентлар белән, егетләр, кызлар белән чыгардык без әлеге спектакльне. Аршык, Мурат Хуҗада яман хәбәр бар. Ишетмәдеңме? Баба, ишетмәдем атасы, ни булган? Ишетмәсәң шул, мин гыйниятне димектердем. Моннан ары иншалла изге мәчетебезгә кул тидерүче булмас. Авылда ике йөрәклеләр юктыр. Ey Allah, Хәбир! Әлеге спектакль бик катлаулы. Ул совет власты халыкны диннән аерырга тырышкан заманнардан башлап, авылга яңадан дин әйләнеп кайткан чырларга кадәр дәвам итә. Әлеге спектакльдә динсезлек нәрсәгә китерә? Иман нуры көчле булу һәм үз кыйблаңа туры булу, тугры булу нинди максатларга ирешергә ярдәм иткәнлеген күрсәтә. Һәм менә ул эчкечелек, кансызлык нәрсәдән килеп чыкканлыгы, ягъни динсезлектән килеп чыкканлыгын ассызлыклый әлеге әсәр. Динсез халыкка нәрсә аңа? Мулласын куалармы, мәчеттен кисәләрме? Тикрә ул. Авылга таянмыйм мин. Бердән бер таянышым Аллаһ Тәгалә. Вагыз ул характер ягыннан килгәндә ул бик юаш, ләкин шул вакытта кайбер вакытта гына үзенең иратлыгын белдертеп ала. Абылай тулайым алганда ул бик хисле, гашык булышан, мәхәббәтле егет. Спектакльдә барлыгы без 9 кеше уйныйбыз. Марсель Җаббаров та безнең белән бергә эшләде. Аларга бик зур рәхмәт. Күбебез студентлар, шулай арабызда педагог оештыручылар һәм укытучылар да уйный. Кем кызы син? Хәбир мулла кызы мин абзылар. Ана! Мулла! Мулла кыз! Кара! Тукта дүрәк! Мондай җиләкне кем сыта? Дил өстенә куеп, тәмен тоярга кирәк. Узак хәзерләндегез. Җиде ай тирәсе. Фикере әлеге спектакльнең яратырга кирәк, үзеңне яратканыңны бер вакытта яшермәскә кирәк. Һәм шулай ук куркак булмаска кирәк инде. Нәбирә Гыймадинованың мин әсәрләрен бик яратам. Һәм Марсель абыйга бу фикеремне җиткергәч, ул икебезгә дә авыр әсәре буенча язылган инсценировкам бар иде диде. Шуның белән кызыксынып киттем дә, укып чыгып, яңадан кайбер җирләре белән килешмәгәч, үзем истәп, безнең менә шулай туды бу сәхнә әсәребез. Bu yakında şu hareketine matur edip bunlarla spektaklinin barğının bilmişe kalmasınlar elde. Biz o meselesi yaşarız, sizin böyle yaşarız birge. Şahitler Muhammedi Medrenesi bile belki İslam Üniversitesi'ne gelip korasına zifarışın. Onlar bunu spektaklı bir kadar görgenleri yok. Hatta bana Galesker komandası yatırıp açsalar kirseniz sizden kimleşip korayacaklar. İhlasınız bile aldırasız, ihlas. Birgizde de yasalmalık yok bile, şunu beni bir kuvandırdı. Rahmet yapsın sizge, barızgıda bile başını deyip rahmet edeceğim.